Елмаю ул кешенең жанындагы, тәнендәге бөтен күзәнәкләрен уятучы сихри көч. Елмаюга сусаган күзләр бу көч тәэсирендә кая карарга белмичә камашалар. Чынлап та, бу төссез тормышта елмаю дөньяны төрле төсләргә күмә алырга сәбәпле. Сабыйың, үз сабыйың елмаюы, эшкерсез, саф, гади, якын, яктылык, җылылык беркетә торганы. Уеңдагы барлык борчу хәсрәтләрне оныттыра, сөйдерә, яраттыра торганы. Кадерлеләребез Раил һәм Регина Тугушевлар, яраткан апабыз Гөлназира Мәүлетовна һәм абыебыз Борис Деборисович Шариповлар. Котлыйбыз, сезнең гаиләгездә бүген үзегезнең елмаючан кояшыгыз барлыкка килде. Бүген сез әти-әни һәм әби-бабай булдыгыз. Сез шиксез бәхетле. Сезнең шушы бәхетегезгә карап без дә куанабыз. Сабыйның бу дөньяга бәхетле булыр өчен, кешеләргә үрнәк булырдай, акыллы, тәүфыйклы, чын кеше булыр өчен туганлыгына ышанабыз. Аның сәламәт, акыллы, максатчан, рәхимле, иманлы бала булып үсүен телибез. Ата-ана өчен баланың кадере хакында әйтеп тору урынсыз дип уйлыйм. Чөнки бу сүзләрне кеше сүзләре белән генә әйтеп булмый. Ул хис нәкъ шул елмаюдан башланган һәм гомерлеккә үзенә чорнап алган акыл белән генә аңлатып булмаслык хис. Сезгә шул хисне бөтен барлыгыгыз белән кичереп, шул туган нарасыегыз өчен җаваплылыкны истән чыгармыйча, берни белән дә алмаштырып булмаслык, ата-ана һәм әби-бабай назын кызганмыйча, гел куанышып яшәргә дигән теләктә калабыз. Кадерлеләребез, бәхетле, тәүфыйклы итеп үстерегез нәнине. Тәүфыйк булса бәхет була, онытмагыз шул сүзне. Итагатьле, нәзакәтле, сәламәт булып үссен. Йортыгызга шушы сабый шиксез бәхет китерсен. Иң изге теләкләр белән Яңа Зимница авылыннан барча туганнарыгыз, әбиегез Хадиша Усмановна, бер туган апа сеңелләре һәм инде хөрмәтлеләребез барлык двоюродныйларыгыз да шушы теләкләргә кушылалар. Сабыебыз бәхетле булсын һәм гомере аның бик тә озын булсын. Çıkmay, balıdan tatlı balabız. Göz aldığında balakayım, ilmayulu yüzlerin, tepi atlap gitülerin, iğne birinci sizlerin. Ömür boyu bәхетле bul, balakayım, bәпкәyim, şın күңелдән bәхетле, сиңа газиз әнкәyim. Ömür boyu bәхетле bul, балакайым, бәпкәyim, шын күңелдән бәхетле, сиңа газиз әнкәyim. Балачакның мизгелләре әкренләп артта кала, үскән саен һөнәрләрең, шөгылең арта бара. Минем өчен иң матуры, иң әйбәте сез балам, бер-беребезне кадерләп, яратып яши һаман. Гомер буе бәхетле бул, балакайым, бәпкәyim, шын күңелдән бәхет тели, сиңа газиз әнкәyim. Гомер буе бәхетле бул, балакайым,
бәхетебез, шатлыгыбыз, тормышыбыз ямысы